Бу районында актив ял итү һәм спорт белән шөгыльләнү өчен Sky Park дигән яңа иҗтимагый киңлек барлыкка килде. Ул бөтен гаилә өчен актив ял итү паркы. Биредә кунакларга ял итүнең берничә варианты тәкъдим ителә. Мондый форматтагы парклар республикада бары тик 5 районда гына бар. Күп санлы бау күперләре, канатлар. Алар ярдәмендә маршрутның айрым участокларын узарга мөмкин. Бу алалар каршылыклы трассаларны сынап карарга өлгерде инде. Миңа монда бик ошады. Мин монда килдем сеңелем белән и апам белән. Монда бик каты яхшы, свежий воздух монда. Әллә нинди испытаниялар. Бераз авыр, бар шундый испытаниялар кая еңел йөрергә. Мондый мәйданчык барлыкка килүгә әти-әниләр дә шат. Бу балаларны физик яктан ныгыта дип саный алар. Андый әйбер күптән кирәк иде. Менә балаларга бик каты яхшы булды инде. Бөтен бала монда хәзер шунда гына киләләр. Барсы да чабалар, шунда барабыз дип. Менә без дә килдек. Игенче көн килдек инде. Сеанс вакытында кунакларга махсус экипировка бирелә. Ә маршрутны узуны инструкторлар контрольдә тота. Биредә ял итүнең берничә варианты тәкъдим ителә. Есть 3 трассы. Бездә 3 трасса бар. Алар катлаулыклары буенча аерылып тора. Монысы иң кичкенәсе, ул җирдән 1 метр биеклектә. Биредә 8 каршылык бар. Урта трасса бар, ул җирдән 2 метр биеклектә. Анда унга якын каршылык үтәргә кирәк. Sky Park агымдагы елның 10 октябрендә ачылды. Бүгенге көндә анда 200 якын кеше булырга өлгергән инде. Так, при поддержке главы Буинского муниципального района Буа муниципаль районы башлыгы ярдәме белән Sky Park эшли башлады. Бу актив ял һәм саф һавада шөгыльләнү өчен иҗтимагый киңлек. Парк эш көннәрендә көндезге 2 сәгатьтән кичке 5-кә кадәр, ял көннәрендә иртәнге 10-нан кичке 5-кә кадәр эшләячәк. Сүз уңаеннан мондый форматтагы парклар республикада бары тик 4 районда гына бар иде. Буада 5-нче. Алсу Сәмигуллина, Акыл Камалтдинов, Татарстан яңалыклары.